Hayırlı kişi sen misiniz hürmetli Team TV kanalının karavuşu yakın dostlar şov bizim yanaş arkadaşı hem bizde konakta kompozitor, muzikant, jırşı, gitarist hem başka bir köp türlü hüner iyesi Albert İsmail. Sen ne işin konuşak aytıra? İsmail deyip kerem Albert deyip mi? Ne işin? Sen bana hoca deyip ındaş. Hoca'a fıytıgız. Ben bilmedim hoca. Albert, bana haber bergenleri sen Koyşandır turizm bilen şakırlengensin deyip bina şuşa atraksiyon alıp kildiler biz neyip biz Kazan şaharının Libyajı'yı Akkış külü tiresindegi bina şuşa Skypark atraksiyonunda Bavular atraksiyonu sen kılmağanda mında kilerge mında kileşeğini bildin mi? Korkmadın mı? Yok korkmadım. Ben turizm bilen şakırlengen yok. Benim просто şundayı balaşak oldu. Bütün yerde stroykalar, предприятиeler, ışkaneler, temir yol. Mira bütün benim turizm şundan ibaratında. Ayza menga yalış məlumat bergənlərini sen spit məxsus olaraq. Öyle şey yalış, öyle şey dərs. Məsələn biz məsələn Arşapida ökləyətində oxuyanda qəvaq turizm toqaratlarına yürüb alayaq, o boşa dərslərində öyrətələri. Faydası buldu musan? Mina xab tikşirəbiz indi. Bulğan durma yoxdurma faydası anısın yaxın arada. Faydası bulğan degan söz. Bəlkə şeydir. Mina muzikant. Sen de minna bir köp kana gitaristlarını bilem Tatar estradasında lakin mina minim için oynau alımları hem özünün virtuoz oynau alımların bilen sanatın bilen sen mina köpke yakınıraq men seni köpke hürmet etem sen men yaratkan muzikantlarımın birisi gumen gitarağa aşık bolu elge gitarda oynau tilegi gitarda oynau salatı nişik başlandı nişik üstte nişik devam etti gitarağa aşık bolu ol kızlarga aşık bolu bilen bayli şundan başlanıp gitti böyleyim. Çünkü nişkiler bu betinde romantik nerse. Neçe yaşlarda? 16. Tak, şundan sizin koluna... Podyezda oyunu başladım indi. 3 akordlar, 3 blatlı akord. Şundan başlandı indi. Ayım da ayım sayım. O sözlerini bilmeydirik biz birinci şistuşka, второй şistuşka deyip. Onlar yaki birinci blatlı, ikinci blatlı deyip. Şuna kadar biz la minorlarını, re minorlarını bilmeydirik. Koyan gitti, ondan sonra bölümümüz şulaya başlanıp gitti. He? Ondan sonra koya gitti. Koya bölüm aldın, koya notlar öğrendin. Onları, ne, özümün podyezimde şimpiyon bulgaş, ikinci podyezler bile yaraşa başlıysın, onları ikinci ihataga, dvorlarga varasın, onda kim yakşura koyunu, şunun yana varıp, bütün fişkalarını öğrenesin. Onları indi bir mühim etap, bir grupada oyunu başlıysın. Şunda ben etimden sorup, bir elektro gitarı aldırganım. Kстати, onda Tohir Asılgarey bilen şul şurda biz grupada oynay başlaganık. Ol çaqta biz turş şaqına jırlıydık. Sen tatarça bilediñ mi soñ wagtta? Yoq. Gumumen, yoq sen bilay tumuş. Sen tumuşun bilen qaydan soñ sen? Yoq, tumuşun bilen Başqırstandık. Men tege epitozluk derejesini bilaydım. Tege bar, kel, şuqınmış, kitmandan degenlerim anglaydırım elbette. Azmaz indi. Ha, mina muzikal bilimni qayşan ala başladın? Muzikal bilimim yok muydu? Ben aytam işte şu... Sen hımmı alakanda muzikal bilimsiz oynaysın? Yok. Bana bunun için minden sana karata ayırım hürmet. Haydi biz engeme bizden anlar sanaldan alga taba devam ete bitirir biz hele. İnşallah bu sonu interview bulmazdır. Sonu şıraşı bulmaz deyip şanasıp. Şanasım kile. Gittik hele biz. Ballar atraksiyonundan devam ete biz bizden işimizden. Tramvay, yemle kontrolör, mina yılmaz.
Мына туйып карамынча нәрсә икәнлеген топторы. Тигәрен әйтеп бетерә булмый. Ха. Альберт Исмаил безнең янышыбызга килеп җитәчәк. Шушында. Хәм аның белән һәм рәңгәмә безне алга таба дәвам итәрбез. Альберт, давай! Ана Альберт килә. Альберт килә, Исмаил. Хәзер, хәзер. Мен әлегә карабиннар бер көтә торам. Альберт килеп җиткән шәһәр бераз вакыт бар. Хәзер шапылдап килеп бәреләчәк ул безнең. Я салма куршагыбызга. Бұна сен қама, Альберт, так, жараққа кетмен, кел мұнда. Молодец, келейді. Мұнда мені башта. Аннан сен ұшқындырысың. Мен малай, қорап-қорап тұрдың да сені. Сен, шын мәғынасында туризм білен шығылданған күші шекелдер қарайға дейтесің. Бір нәседен де құрықмейсің, бір нендей бейілікке қарата фобия бітір. Не ақырсы сенде? Нәрсе белән аңлатасың бу тиз хәрәкәтеңне? Фобияның юклыгы минем җүләрлеге белән аңлатыла бик яхшы. Мин вообще акыллы кеше музыкант була алмый, шулай бит? Юк, юк, акыллы кеше музыкант була алмый, акыл кирәкми, хис кирәк. Самый хисле кешеләр мы әлеге чиратта. Монда икебез булып чыгабыз. Инде без бераз гына хәзер экипировкаларны алыштырыйк, әңгәмә безне якынарда дәвам итәрбез. Шоу біз алға таба дәвам ете. Біз енді өзіміздің экипировкаларымызды салдық. Қазір өзіміздің қонағымыз Альберт Исмаил білем. Әңгіме біз алға таба дәвам етеміз. Альберт, мына музыкаль білімің жоқ. Гитарада профессионал ревжде ойнайсың. Сенің мына музыка терминде бар, шундай музыкада бар шундай термин абсолютный слух деген, әйбет. Абсолют ішіту сәләті сенде бар ма? Білмеймін. Йо, мына хай мисиңа бер нотаны жарап кетсең, ни дөнөт икән әйтә бере аласың сен? Йок, белмәйм. Айсал сендә юк. Димәк, син нәкъ менә Йоган Себастьян Бах, Вольфганг Амадей Моцарт кебек хәзерге заман музыканты, үзеңнең менә эстрада, альтернатив музыка юнәлешләреннән тыш аерым бер төрдә иҗат итеп караганың бармы? Язган әсәрләрең бармы? Инструменталь музыка буларак. Инструменталь музыка бар. Экен шулык жанрларда, рок, поп жанрларында. А башка стилде? Башка стилде, мен гомумән музыканың бүтін төрләрен яратам. Шул безнең милли мөнәҗәтләрдән башлап, бәйтләрдән башлап, симфоник музыкасына хәтле. Төрле илләрнең фольклоры бөтенесе минем өчен кызык. Тик үзем өчен үземнең җырларым күбрәк шул популяр жанрларда иҗат итәргә тырышам. Шул рок музыканың төрле юнәлешләре һәм поп музыка, поп эстрада жанрларында да бар җырларым. Шулай ук бик төрле безнең эстрада йолдызлары белән бергә эшләйбез. Анда поп күбрәк чагыла. Поплар. Ә менә үзеңнең яраткан юнәлешең бармы, бера жанрың? Менә күңелеңә иң якыны, менә шунда гына шушы жанрда иҗат итә башлаганда син илһамың күбрәк ачылган вакытлар буламы менә? Менә син миңа әйт, кешенең иң ярата торган хисе нинди була? Ул төрле кешеләр төрлечә. Ну менә мәсәлән, кайбер музыка дәртләндерә, кайбер музыканы тәгә горлыкны күтәрә, кайбер музыка наоборот тәгә киеренкелекне төшерә, расслабляюще. Менә кеше нинди эмоция, нинди хисне ярата? Ну, миңа күбрәк инде тыныч музыка ярата. Хәтта медитатив музыка ярата мин. Шуңа күрә тәгә салмак җырлар күбрәктер инде. Мен син нәкъ менә мен шикелле мен дә шулай музыканың бер генә юнәлешенә гашыктык ул төрле юнәлешләрен таңларга яратам. Чөнки төрле музыка, төрле хисләрне чагылдыра. Без бит бер хис белән яшәмибез. Шуңа күрә безнең хисләр диңгез дулкыннары кебек алмаша. Бүген дулкыннар булай, бер көн тулайм стиль була. Шуңа күрә төрлечә. Ул настроение кайфканчык туры килә. Шу музыканы тыңлайбыз. Айса, сені мәселен түшінкілікке берген уақыттарында нәкі мына сенің ярдәмшің сенің гитараң сеңа болышып та жіберейін? Болышып жіберем, менің қойбер шундай бик түшінкілікке жырлар бар. А тұрмышта сен нендей кіші? Міне, біз сені әр уақытта да оригинал сөздерің, оригинал қыланмышларың деп әйтек білән біздің эстрада шәбіштерге сен таныш, а міне тамашашы сені бәлкім яқындарнақ бірге тіресін, тұрмышта нендей? Тұрмышта, міне, шушындай ғуа дейінді мен. Бүтін кішілер кебек, бірне айырмам жоқ.
Belki мен һәр бер нәрсәгә үз фикрем булу, бәлки бераз аерып тора кайбер кешеләрдән шулгына. Син димәк күпчелек фикер белән яшәмисең, бар тик үзеңнең фикрең? Юк, әйе, мен һәр вакыт үз фикрем белән яшәйм. Һәм моңа дәлил итеп минем коллективта берничә тапкыр бойкот игълан иттеләр. Хәтта шул шул дәлил булып тора инде. Коллектив фикерле булуыма дәлил булып тора. Нинди коллективта бу? Бу мәктәптә, лагердә. Аннары гомумән теге коллективта мин агъза була алмыйм, нишләп тор. Мин теге гомуми теге бер көтү өчен. Айрым хуҗалык. Әйе, теге көтү өчен дә була алмыйм. Шундый бер начар гадәтем бар минем. Юк, бу бер яктан караганда начар түгел, бу бик яхшы гадәт, индивидуаль булу, башкалардан аерылмалы булу. Мин я идарәче булырга кирәк коллективта булсам, я бүтәнлек коллектив булмаска кирәк. Нәсе идарәчелекне яратасың бугай? Идарәче булган бар, шуңа күрә яратам. Ана шулай сырлыгына, сәйер генә кунагыбыз бездә бүген. Синең өчен яши идем, шит якка күз салмыйшам. Сине ярата идем, бердәгә барамышам. Синең иҗатыңа, синең язган әсәрләреңә, җырларыңа, гитара партияләреңә кемнәрдер гашык, кемнәрдер аны яратып тыңлый. Ә син үзең кемне аерып әйтә аласың? Мисал, татар эстрадасыннан яки рус эстрадасыннан, яки чит ил эстрадасыннан берәр яраткан артистларың бармы? Яраткан артистларым бар. Миңа һәр вакыт кыю кешеләр ошы иде, Высоцкийлар кебек. Высоцкий, Цойлар, алар ушый. А шитил музыкантлардан шул Курт Кобейн, аннары Led Zeppelin төркеме, AC/DC, ZZ Top-лар кебек. Менә кайда, менә шуңа күрә ул чигәдергә. Мин алар минем өчен үлге булып тора.
Belki icatta tugul, belki fikirde, histe hem bu dünya karış bu inşa agar urna bulup duralar. Tatar estradısı. Tatar estradısı. Мне Тахир Якупов ушы борынгылардан Ильфак Смаков, Фидан Гафаров. Алар күбрәгендә шул Башкортстан як як җырчылары. Фәрит Бикбулатов, Гали Хамзин. Белмисең син аларны беләсеңме? Ишетеп беләм, тыңлап та беләм күбесен. Менә татар эстрадасын саксык төркеме һәм Уфадагы дервишләр дигән бит төркем бар ие. Ике дервиш. Дәрвишләр бай алышмаса мин дә тыңлаган бар. Алар бик ста уйныйлар әйбәт. Ә син үзең Башкортстанда туган. Башкортстанның кайсы төбәгеннән? Мин үзем Нефтекама каласында туган. 4 яшымда Туймазыга күчтек. Шунда мин балалар бакчасына бармыйча 3 ел урамда тегендә монда йөреп, менә шундый шушы вакыттан ук инде протест белдереп, агачларда, стройкаларда буталып, тимер юлында йөреп, шулай мәктәпкә чаклы шунда йөрдем, мәктәпне бетергәч, аннары училище, шунда инде училищедә урок төркемдә уйный башлыйбыз, шунда беренче протестлар, анда шулай китте инде. Ә нигә Уфа түгел, ә нигә Казан? Мин ул вакытта читтеләр йөренә башлаган идем үзлегемнән, менә шул төрле карап, һәм миңа әйттеләр, менә Казан дәүләт университетында шундый ни гарәп юк татар факультеты бар, шунда гарәп телен укыталар дип, шуның өчен мин Казанга киттем. Чөнки ул вакытта гарәп теле бер кайда укытылмый иде. Да син чит илләрдә йөргә яратасың. Тегендә бер илгә, әле менә күптән түгел Төркиядә булып кайттың, хәзер Кытайга китергә җыенасың бая алышмасам, Төркиягә нәрсә тартты, Кытайга нәрсә тарта? Шулай мин инде чит телләрне өйрәнгәч, мин 2001 елдан бирле шу тәрҗемә эшләре белән мәшгиләм. Мәшгул. Ничә тел беләсең? 4 чит тел беләм. Инглиз, гарәп, төрек, фарсы. Шул айда мин 2001 елда беренче тапкыр чит телгә чыктым, Иранга бардым мин. Шунда 2 атна йөрдек. Бу практик булды безнең. Аннары 2005 елда Төркиягә, аннары 2 ел элек Сириягә бардым. Ул теге буталчыкларга хәтле. Аннары мин 9 айга Төркиягә киттем, февраль аенда гына кайттым. Тәрҗемәче булып эшләдем. Шул оңайда мин мөмкинлек булган чакта мин шул рестораннарда җырлап йөрдем гитарага. Үзем анда бик яхшы гитара алдым. Анда күбрәк инде инглизләр, мин торган җирдә анда күбрәк инглизләр тора иде. Шуңа күрә мин күпчелек инглиз телендә җырлаганым анда. Ә татарча җырлап караганым алар әйтмешсең. Татарча җырлап караганым бар, бик ошы, бик үзенчәлекле, экзотично булды. Ничек кабул итәләр? Ну, әлбәттә, теге бераз сәер булып тоела инде, ләкин ну, алдан ук әйтеп куям инде, бу татар җыры, шулай булай. Кемгә кызык инде, тагын бераз тагын аларга аңлатып җибәрәм, пентатоник, Кытай, Америка индейцлар музыкасына охшаш дип. Япон музыкасына охшаш. Айлы төндә карыйм зәңгәр күккә, күрәм айдан нурлы йөзләрен, өндә алмыйм тәүге хисләрне, сине уйлап янам гүзәлем. Айлы төндә карыйм зәңгәр күккә, күрәм айдан нурлы йөзләрен, өндә алмыйм тәүге хисләрне, сине уйлап яндан гүзәлем. Оныттыңмы мине күптән? Сиңа ачтым бүген йөрәгемне. Күңелемдә буран уйный сизди. Аңлыйсыңмы әйткән сүзләремне? Хатларымда йөрәгемне ачтым. Айлы төндә карыйм зәңгәр күккә, күрәм айдан нурлы йөзләрен, өндә алмыйм тәүге хисләремне, сине уйлап ялам гүзәлем. Айлы
Baydan nurlu izleri Önde olmay davga hislerimni Seni uylar yandan güzellim Aklım suha karim uyla Kurem akışlarının yüzgenim Maydan nurlu yüzlerin Önde olmayayım Tevge hislerimde Sine uylap yanam güzellim Aylı tümde Karim zengar kukke Kure maydan nurlu yüzlerin Önde olmayayım Tevge hislerimde Sine uylap yanam güzellim Альберт, музыка язу үшін, ижат итер үшін белгілі бір атмосферға кірге керек бетін шыға бет. Қай бір кіші тыныштықта өзігіне ялғыз ғана қала, қай бір кіші білмеймін эйфорияға кіре. Шетелдерде көп көне танылған скандал жыршылары, наркотиклар нәтижесінде, яки алкоголь нәтижесінде ижат итер хит болырлық әсерлеріне сені мына ижат үшін нәрсе етері ижатқа? Жыр язу үшін әлендік состояниелерге кіру шарт түгіл, ол мына Убит синин анда дүнья карашын шагыла. Мына син аны ничек туясың, ничек күрәсең, син аны шул рәвештә шагылдыра тырышасың. Шуңа күрә бу яктан караганда кешедә иҗади тупик булу мөмкин түгел. Чөнки кеше үзгәрә, төрле ситуацияләрдә яши, төрле хисләр барлыкка килә. Шул хисләрне шагылдыру ул сәнгать була. Шин барлыкны Үз хисләрен аша шагылдыру менә ул сәнгать була. Алайса син хәзер менә күп кенә хәзерге татар эстрадасында иҗат итүче композиторларны күбесе ха коммерциягә, аларның эшләре коммерциягә кырылган, акча эшләре өчен җыр язалар, штамповка китеп бар дип. Димәк, син әлеге юнәлешкә, әлеге алым белән җыр язуга капма-каршы дәрәҗәдә протест белдерәсең? Юк, мин протест та белдермим, мин просто анда түгел. Син бөтенләй икенче нәрсә иҗат. Мин анда түгел. Син ул юнәлештә түгел, син үз дөньяңда. Чөнки безнең эстрадабыз, бүгенге эстрадабыз кызганычка каршы бөтенләй токмакка әйләнеп бара. Безнең бу эстрада гына түгел, монда бөтен сәнгатьнең бөтен төрләре керә. Монда театрда безнең теге бар дик күлдерә торган ниндер оешмага әйләнеп бара. Рәсем сәнгате, башкалар гел кеше сәнгатьне инде теге әйләнчик кабул итә, әйләнчик күрә башлый. Имештер менә Күлдіре тұрған әйбірге әйләніп бұра. Ал бет ол күлі, ол көпқырлы хисләрің бір түрлі ғына бет ол. Анда бет қайғы да бұларға мүмкін. Сен бет аныз ол қайғыларын, ол хисләрін ұртақлашырға дейш. Әбар тек күліп кересе, ол да сәнғат. Лекен ол сәнғатының 1% ғына бәлке. Хәзер үзен сәнгать төрләрендә бик күп төрләр чыга, тәгә бер инде яңа төрдә рәсем ясасалар, яңа төрдә бер җыр язып атсалар, яки архитектура корылмасы эшләп атсалар, аны нидер бер яңа юнәлешкә кертеп баралар, юнәлешләр дә артканнан арта гына бара. Гомумланганда, хәзерге шын мәгънәсендә синең фикерең белән туры килеп, килешеп, тик урышып мише коммунилен бөтенесе җырчы,
Камунилин бүтүнүсү композитор, Камунилин бүтүнүсү рәссам, скульптор һәм башкасы, һәм башкасы. Кишләр нишләп торганы җиңел дип уйлыйлар. Мен күп аралашам шул интернет челтәрләрендә. Менә минем бер җыр язасым килә ди. Менә шигырь яздым ди. Мин шигырын укыйм да мен әйтәм, кимсең сиңа әйткән син шагыйрь дип. Синең бит монда ошы шагыйрь булу ул аерым бер профессия, аны өйрәнергә, аңларга кирәк. Анда иң мөһиме анда фикер булырга тиеш. Анда фикер дә юк. Ул менә бик күп фотографлар уйлыйлар, алар шундый кешеләр теге дурак дип уйлыйлар, теге викка, викта, гитиста укыйлар, от дураклар дип уйлыйлар. Анда күпме ел теге мастерлар да өйрәнеп, от дураклар дип уйлый. Ә мин менә алдым да яздым әсәр менә дигән. Ну, алай булмый бит инде. Бит нәрсәне өйрәнергә кирәк төптән. Аның теориясы бар, фәлсәфәсе бар, фикере бар. Шуңа күрә мен теге икенче бер яктан инде аларның күңелләрен төшерәсе килми. Икенче яктан ярый, нормально гына булган дип әйтеп кайсың. Әмма икенче яктан акыллы булырга кирәк, күрәсез, теге ул бит инде шаяры түгел ул. Әле бер шагыйрә бер теге текстларын шигырь дип әйтүен текстлар җибәрә. Мен әйтәм, ну, ничәнче тапкыр әйтәм мин сиңа инде. Монда кая тирәнлек, менә син сагынасың. Нәрсә белән тиңләргә була? Берәр метафора, берәр шундый бер алым кулланырга кирәк бит. Бөтен гади. Менә ди, бөтен кеше миңа гади ди. Минем үзенчәлегем бит шунда ди. Гади булды. Алайса, алайса әлеге үзенчәлекле шагыйрәләр, шагыйрьләр алар бик күп. Алар бик күп хәзер. Аларны аерым шушы тиге гади шагыйрьләр дигән юнәлешкә кертү җибәрсәк була дир әйбит. Менә музыка дибез, син менә һәр вакытта бит инде гитара белән генә йөрмисең, һәр вакытта тәрҗемә белән генә шөгыльләнмисең, тагын нәрсәләр белән кызыксынасың бу тормышта? Мин табигатьне яратам, шуңа күрә мөмкин булган саен фырсат тапкан сайын мин табигатка барырга тырышам. Менә Иске Казанга йөрибез, балык пистәсенә. Менә бүген сезнең белән менә шушы матур табигать кочагында вакыт уздырдык. Ошадымы? Бик ошады. Син миңа караганда кызурак йөрдеңме? Сен дөрестән дә сен бала чагыңда теге курку хисен югалтып бетергәнсеңдер. Һәм шуңа күрә бу аттракциондардан җиңел генә тиз генә чыктым. Мин синең артыңнан ташбака шикелле өстерәлеп-өстерәлеп кенә бардым. Без алга таба дәвам итә. Бездә кунакта Альберт Исмаил. Менә Альберт без әлегенә менә шушы Sky Park Баулар аттракционында бергәләшүсең белән экстремаль спорт төрнең берсе белән шөгыльләнеп алдык. Гомумән алганда, спорт синең тормышында нинди роль уйный? Синең тормышыңа кергәнме ул спорт? Син шөгыльләнәсеңме берәр юнәлеш белән? Спорт минем өчен бик зур өлеш. Мин бала чактан бирле мин спорт белән шөгыльләнәм. Бәләкәй чакта мин көрәшкә йөрдем, 4 ел дзюдога йөрдем.
2-нче юношский разряд. Ух ты. Аннары Ася синең янында утыру куркыныч икән әле. Куркма. Манисы. Аннары классик крешкә йөрдем. Боксқа йөреп алдым. Аннары шул рукопашкаларга йөреп алдым. Әле мәктәптә укыган чакта безнең пожарный прикладной спорт дигән әйбер бар иде. Шуларның бәйгеләренә йөрдек. Бассейн тегесе мынысы соңгы елларда күбрәк соңгы елларда табигатка күбрәк чыгарга тырышам. Шул уңайдан менә мәсәлән катамаран белән сплавка йөреп килдем мин Башкортстан якларында. Бу кайтырда да бу. Бу Юрузен, бу Шиләбе белән Башкортстан арасында инде. Yoruzan, yoruzan. Нәкъ менә шушы якларны сүрәтләгәндер инде әлегә. Быел шулай ук катамаранлар белән сплавка барабыз. Быелны инде Агыйделгә барабыз. Агыйдел, Агыйдел. Идел. Әй, тота. Анысы, оныттым мин. Идел бит ул, тирән бит ул, киң бит ул. Агыйдел, шул Агыйделне. Әле тагын кыш көне я тренажерка йөреп алдым бераз теге. Ну мен сені қарап тұрамын, сенің гәудәң уже мүшті спортивного телосложения син. Ябық түгел, таза да түгел, міне деген фигура синде. Әлік жай сайын пішенге қайта дұрайым, онсы да спорт. Айсап, ауыл тұрмышы да сені өзінің үлішін күрткен? Ауыл тұрмышы өз үлішін күрткен, шолай болашақтан берді, күтуде үрдік, пішенде, ауыл тұрмышын мен білем. Теге қайтқан сайын, мен қартынай өзіне білем. Монда гурт түгел, монда эшләргә кирәк, монда колхоз. То пешәнгә, то утын кисәргә, то утарга иң авыр ул утаулар инде. Шу утаудан да авыр нәрсә юк, ансын шулай айталам. Бик иң авыр спорт түре ул менә утау. Гомумән алганда авылдагы һәр бер хезмәтне, шул шу утау, шул пешән шабу, шул көтү дисән дә әйбәт, яки башка алай аерым бер авыл спорт төрләре дигән бер юнәлешкә кертеп булыр. Мин аны Мене пятиборье бар бит әле, десятиборье деп атарды. Чөнки сыр артынан чабасың, акырасың анда. Таякны булгый-булгый ыркытасың. Ә сездә таяк мыны? Бездә чыбыркыйды. Таяк та бар, чыбыркы да бар, таш та бар, анда нәрсәләргә. Нәрсәләргә шунысын эшләп бара. Творческий момент инде мен. Анда иҗат тулысынча, узып тулысынча эшләй. Анда. Аннары анда буалар күп, буага шуң баласың. Аннары ал малайлар белән сугышып аласың бераз. Анысы да болды. Анысы да бар, әлбәттә. Айса, синең тарих бик киң кырлы, күп кырлы икән. Инде әлеге сугышчылар хәзерге тормышында була күрмәсен дигән теләктә калыйк сиңа. Карата һәм иҗатында шулай зурдан зур уңышлар насип булсын. Яңа-яңа илһам чыганаклары барлыкка килсен тормышында. Һәм инде тамашачыларны шулай ук матур-матур иҗат җимешләрең белән сөендерергә насип булсын. Бик зур рәхмәт безнең тапшырыгыбызга килгәнең өчен. Чакырган өчен зур рәхмәт. Алла берсә тагын бер аерым барып килербез шунда. Яры, может, шул вакыт җигәрсең әле. Бәлки киләсе Сен дәсен без Юрузенгә алып барырсың. Кем белгән иде, бәлки. Шуңа күрә Юрузенда очрашырбыз. Бу шоу без иде. Альберт Исмаил, Амин Абри Хабриев белән. Пока-пока. Әлеге тапшыруны төшерүдә үзләренең зур ярдәмләрен күрсәткән өчен Skype Park хезмәткәрләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Монда менә җигитләр кызлар, килегез.